Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Аллаһумма шрах ли садри ва яссир ли әмри вахлул уқдатан мин лисани яфкаху каули. Барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез Аллаһу субханаху ва таалагә булсын. Салаватларыбыз һәм сәламнәребез пәйгамбәребез Мухаммадка, аның гаиләсенә, сахабәләренә булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, газиз дин һәм кан кардәшләребез. Әлхәмдулилла, халкыбыз һәр заманда актив һәм тырышчан халык иде. Тарихыбыздан билгеле ки, безнең халык ислам динен нык тотучы һәм Аллаһ юлында Корбан кылучы халык буларак мәшһүр. Гасырлар буена күршеләр белән дуслыкта яшәгән, кунакны хөрмәт иткән һәм дошманга кыю каршылык күрсәткән халык. Без Аллаһ ярдәме белән мөбарәк Шәм җирләренә һиҗрәт кылдык һәм монда Аллаһ юлында тырышкан, хезмәт иткән, Аның сүзен олылаган Ата-бабаларыбыздан калган вә нәселдән-нәселгә тапшырылган гореф-гадәтләребезне, әлхәмдүлилләһ, саклап киләбез. Уртабызда бердәмлек, үзара дуслашу, якынлашу, килешү ныгаеп бара. Шушы катлаулы заманда Без бергә булырга тиеш. Бердәмлектә безнең көч. Бу гамәл Аллаһ өчен кадерле һәм дә Аның ризалыгына ирешү юлы. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисендә килә, Аллаһның кулы җәмәгать өстендә. Бу авыр заманнарда балаларыбызга нинди рухи мирас калдыра алачакбыз дигән сорау туа. Ата-бабаларыбыз безнең өчен лаеклы үрнәк булган кебек, без дә үзебезнең балаларыбыз өчен үрнәк булырга тиешбез. Шул сәбәпле, без үзебезгә зур максатлар куйдык һәм дә Аллаһу Тәгаләнең ярдәме белән шул максатларыбызга ирешәчәкбез, иншаАллаһ. Ләкин үзебезгә генә бу һәдәфкә ирешү чиктән тыш кыен. Безгә сезнең ярдәмегез кирәк. Без бергә эшләп кенә, бердәм булып кына шул максатларыбызга, шул һәдәфләребезгә, шул эшләребезгә ирешә алачакбыз. Шушы каналда без сезгә Шәмнең мөбарәк җирләрендәге җәмгыятебез, гади мөһаҗирләрнең һәм мөҗаһидләрнең тормыш юлы, аларның тарихлары һәм тормыш хикәятләре турында сөйләрбез, иншаАллаһ. Без бер-беребездән ерак булсак та, әлхәмдүлилләһ, йөрәкләребез якын. Без сездән, ә сез бездән, кадерле дин кардәшләребез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Барча мактаулар Аллаһ субхана ва тәгаләбезгә, һәм дә салаватлар, сәламнәр аның пәйгамбәренә һәм аның гаиләсенә һәм барча сахабәләренә. Әмма бәгъд, Аллаһы Тәгалә кемне тели күтәрә һәм кемне тели түбәнсетә, һәм дә кемне тели гыйззәт бирә һәм кемгә тели хурлыкка төшерә, һәм дә кемгә тели җиңү бирә һәм дә кемне тели җиңелдерә. Аллаһы Тәгалә Коръәндә, сура Әл-Имран, шулай әйтте ки, Әгъузубиллаһи минәш-шайтанир-раҗим, Вәгътәсиму бихәблиллаһи җәми'у вә лә тәфәррәку, Сез барыгыз бергә Аллаһның бавына тотыныгыз. Һәм дә шул әмеренә итагать кылып, без мондагы, Шамдагы булган татар-башкорт кардәшләр, бөтенебез төрле җирдән булсак та, берләштек һәм бер тәртипкә килдек һәм бер иҗтимагый проект җиткерәбез. Һәм сезне шул каналыбызга чакырабыз, Рәхим итегез һәм шул тәртипне бергә җиткерергә чакырабыз. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтте ки, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Ва таавуну аләл бирри вәт таква, ва ла таавуну аләл исми вәл удван. Сез бер-берегезгә яхшылыкта һәм таквалыкта ярдәм итегез, һәм дә сез бер-берегезгә дошманлыкта һәм гөнаһлыкта ярдәм итмәгез. Һәм дә Аллаһ Тәгалә тик бер үзе генә Кадир, Кави, Азиз һәм дә Гафур. Һәм дә ул безнең гөнаһларыбызны гафу итсен, бездән риза булсын һәм дә гөнаһларыбызны гафу итеп, Җәннәтел Фирдәүскә керергә насыйп итсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва ләкум ва ахиру дәгъвана альхамдулиллаһи раббил галәмин.